Шәмсия абый, бүгенге артистлар ул нинди булырга тиеш? Менә сәхнә остасы, юмор остасы, нинди сыйфатлар хас булырга тиеш халык аны яратсын өчен? Халык яратсын өчен иң беренче эстрада артисты үзе булырга тиеш. Уйнамаска тиеш, кыланмаска тиеш. Аның дөньяга, экономикага, политикага, сәясәткә, туган иленә, бүтән нәрсәгә үз мөнәсәбәте булырга тиеш. Һәм ул шуны халыкка җиткерергә тиеш. Менә Илһам абый шул кадәр зур сәясәтче иде. Мин аның белән бик күп мәҗлесләрдә булганым бар, бик күп очрашкан булды, бергә концертлар куйдык. Ул бүтән нәрсәгә эше бар яның, бүтән нәрсә турында үз фикере бар иде. Һәм бернинди кылтаюсыз. Күп кеше бит каяндыр ишеткәнне үзенеке итеп сөйли инде. Телевидениедә ишеткән, гәҗиттә, интернетта укыганны. Ә монда үзеңнеке булсын өчен ул билгеле синең башың эшләргә тиеш иң беренче. Дөньяга карашың синең үз гомереңдә ничә менә мин әйтик 70 ел җыйган минем нием бар име, акыл үзенә күрә акылмы ул җүләрлекме? Шуның нигезендә чыгып мин дөньяга кешеләргә карата хөкем чыгарам. Менә шул булырга тиеш. Иң беренче дөрестлек артисттан сәхнәдән халыкка барырга тиеш. Шундый артистны гына халык ярата. Дөресен әйтте. Менә бит шунын әйтә икән. Бик күп бит артистлар бар, менә дәүләт тарафыннан, дәүләт казаныннан ашап ятучылар. Алар билгеле дәүләтне мактап йөри инде. Дәүләт сүзен сөйли, дәүләтне куша, президент нәрсә сөйләгән, шул сүзне сөйли инде. Президент тирәсендә кемнәр нәрсә әйткән. Менә ул кешегә карата тамашачыда билгеле хөрмәт булмый. Әгәр дә инде синең аларныкын дөрес булса, син дөрес түгел. Менә дөрес әйтте президент, әйтегәйсә премьер-министр. Әгәр дә синдә ниндидер шөбһә бар икән аларның сүзләренә, алар алып барган сәясәткә, алар алып барган менә бу дөньяны алып баруларына ниндидер шигең бар икән, син аны халыкка әйтергә тиеш. Билгеле теге әшәк итеп түгел, матур итеп әдәби тел белән. Менә шул чагында син халык артисты була аласың. Безгә бит күп кешеләр бит халык артисты исемен алалар, ләкин аның бит яртысы халык артисты түгел. Дәүләт артисты, дәүләткә хезмәт итүчеләр. Шәмсия абый, кайчандыр сезне тәнкыйтьлиләр бераз теге түшәктә бер кода белән кодагыйның очрашуы турында шулай сөйли дип инде. Менә ничек карадыгыз, кабул иттегез ул вакытта шушы тәнкыйтьне? Түшәкне Искәндәр сөйләде. Кызган таба белән китереп суктым да чыгып җигердем ди. Каршыга хатын килеп чыкты. Спальнядә йокы бүлмәсендә кемнәр ясың дип сорый инде хатыннан. Соң жизни белән па килгән кунакка шулар яталар. Менә анда артык ни юк аның иш анекдотларда. Хәзер менә мин ТВ каналын бик яратып карыйм, күптән инде место встречи дигән тапшыру була 2 белән 4 арасында. Мин аны тапшыруын карамыйм. Тапшыру бетәргә 5 минут кала ачам да ул һәр көн анекдот белән бетерә. Ана ул алып баручы менә фамилиясен хәтерләмим, ул торган шулай бик яшьлегенә бик шибәр хатын үлеп китте. Менә аның анекдотлары минем өчен бик ней. Анда лейләр сөйли ул. Әллә нинди тирән сексуальный анекдотларында сөйли, бүтән дөньяга сөйли, ТВ каналы бүтән җир шарына бара бит инде. Әле Марста да карамасалар. Чөнки бик көчле канал. Шуңа күрә андый гына түшәк сценалары, сөяркә темасына сөйләнә торган анекдотларны сәхнәдән сөйләүгә мин каршы түгел. Сөйләсеннәр, ләкин аны матур иттереп, халык шуңа килгән бит инде. Шуңа аңа исем китмәй улай бергә. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Рәшит абыйны гомер буе чәйнәделәр инде, имеш шул түбән зауыклы мәзәкләр сөйләп йөри. Шул мәзәкләрне ул төртеп күрсәтә ди. Менә бит Татарстан яшьләренең 4нче битендә теге мәзәкләрне чыгаралар бит ел саен. Исмәгыйль чорында хәзер күргән юк Татарстан яшьләре. Шәрәфиев чорында. Үзе уйлап чыгарган түгел бит, халык уйлап чыгарган. Халыктан гәҗиткә күчкән, яисә халык теленнән Шәмхайга барып җиткән. Шуңа күрә әнә шул зауык дигән сорауга шулай җавап биреп булмый. Һәркемнең үз зауыгы. Шуңа аны менә мин сөйләгән әйбер кемгәдер ошамаган, яисә Рәшит абый сөйләгән кемгәдер ошамаган дип кенә Рәшит абыйның зауыгына оценка биреп булмый. Рәшит абыйның яшь чакта Камал театрында уйнаган рольләрен искә төшерсәң, аларны бит белми яшьләр. Ул бит искиткеч иде. Эпизодны геройга әйләндерә. Әйтик, менә Паразат абый куйды. Шәриф Камалның Акчарлаклар повесты буенча спектакль Камал театрында 70нче елларны.
Шунда бәләкәй генә бер эпизод роль уйнады Рәшит абый. Акча эшләргә килгән, балык тотарга Каспий диңгезенә ат алыр өчен. Менә финалда акча бүлә бригадир. Менә Рәшит абый керә сәхнәгә, иманда бөтен бригада инде. Саны бер 3-4 тапкыр саны җылый. Бу акчага бит ат алып булмайды. Менә мин бөтенесе онытылып бетте дип әйтер. Яны Флүр апаның җырлаганнары әзрәк исә. Флүр апа җырлыйдыр анда бик матур. Ә менә Рәшит абыйның шушы бер сүзе бөтен спектакльнең нуктасы иде. Бу акчага бит ат алып булмый. 2 ай буе пычракта, сазсыда, Каспий диңгезендә, Тузлы диңгездә балык тоткан мискин. Акча эшлим дип. Какой анда ат? Кәҗә алырлык акча бирмиләр моңа. Менә шул, менә ул артистлык. Эпизодны главный геройга әйләндерә. Райкин шулай иде бит инде. Юк кына бер вакыйга сыман. Ләкин уларны шул кадәр җиренә җиткереп, образга кереп, рәхәтләнеп менә шул дефицитаның мәңгелек бит инде. Самолетта кызыл икра ашап бара бит. Дефицит. Ой, дефицит битсә ди дөнья бетә. Ул действительно шулай. Хәзердә бар ул дефицит. Кемдер бер төрле ашый, кемдер бер төрле. Әнә хәзер хәерчеләргә кибет ашабыз дип кичә сөйләп утыра эфир. Шуңа күрә артист тормышның үзендә булырга тиеш. Райкинның сүзе бар. Иртән гәзиттә, кич эстрадада. Менә эстраданың законы.